100 yıllık юбилейің, республикам, туған жерім, сенде болған уңышлар яктырта тормыш күген. Барлык Татарстан халкы кутлыйбыз бәйрәм белән. Кайда гына яшәсәк тә, йөрәкләр тибә бердәм. Бакачи каласындагы туган як җәмгыяте сезнең тормышны күреп, саф күңелдән шатлана. Булдырабыз. Бу девиз тамыр җәйде йөрәккә. Газиз татар халкыбыз таралса да еракка. Изге гореф-гадәтләр, безнең халык йоласы, тик шатлыкка күмелсен, уртак юллар барасы. Бергә үткән гасырлар, уртак безнең тарихта, киләчәк буыннарда ям өстәсен тормышка. Мәңге яше чәчәк ат, туган илем Татарстан, үрнәк бул башкаларга, өмет бир татарларга. Бүтін татар дөньясы кушыла бу котлауга. Барлык башкарган эшләр лайык булсын мактауга. Насиплар булды бүгендә күрешеп хәл белешергә. Әрәмгә үткәрмигәле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә эреп, әллә ничекләр өздереп, җырлый сезгә Бакачиның сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Бергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә, насиплар итсен Ходай.